Менимче тарихны яктыртырга кирәк, күбрәк тарих турында язарга. Ну, кечкенәдән кызыксындым шул. Китаплар укып, шундый әлбәттә романтик рухта җинтеге сәяхәтчеләр турында. Вообще иллюстрация булмаган. Мин Советлар заманда чыккан китаплар бар. Анда иллюстрация юк. Ничек кеше киенгән, бигәс реконструкциялар юк диярлек. Казанда да безнең бит 16-нчы гасыр истәлекләре юк диярлек. Болгарда бар 13-14-нче гасыр. Берничә бинанда, бер манара, бер кара пулат исән калган. Алай шуңа күрә ничектер реконструкция эшләргә яңадан күз алдына китергә кыен. Юк, милли Европа, милли да бигәс. Бик нитмиләр дә, ахырысы теләмиләр дә, минемчә, бик. Уйлаган кеше дә юк, дөресен әйткәндә. Бездә бит яраталар инде шул тамаша, футбол, спорт. Сабантуйлар, безнең җитәкчеләр ярата шундый тамаша, күп халык җыярга анда. Массовые мероприятия, булай. Куядыр теге эштә бик куриметрга эшләр, алар бик ярдәм дә юк, дөресен әйткәндә ничектер. Ну, мин шулай инде, мин картина гына сатып яшим. Күп кеше укыта инде. Ну, сатыла, ну, бик, ну, ничек дип. Булгалы инде. Ну, шул сатырга яшәгәч инде ничек әле. Монда басып торгач инде ничектер яшим инде. Ну, бик авыр сатыла. Бик теге бәйен төшерәләр, дөресен әйткәндә. Күрсәтәләр бит хәзер революция кадәр рус рәссамнары турында. Аларның заказлар булган, инде меценатлар булган, сатып алучылар, императорлар кергән теге остаханәләргә. Безгә министр культура да күргәзмәгә йөрми. Беләсезме, хәзер республиканский зур күргәзмәләр беркем дә юк анда. Кеше дә юк анда, рәссамнар гына килә. Күргәзмә артыннан күргәзмә дөресенә файда юк инде безгә. Тегендә күргәзмә, монда күргәзмә. Эшләрне тапшырасың, просто вакыт кына әрәм итү.